Halkara Ulular Günü'ne arnap Amanat Jurnalının beylenişli saytındağı türkümünde ötkәрілген konkursta еңесі Белорет районының Шайғай мектебі оқусы Айсар Ғибатов бүлікләні Тимир Ниязшындың вақыт термәні деген китап һәм мақтау билдәле. Айсар, құтлайым ең оңына. Amanat Jurnalından her vakit şöyle yazışıp tur. Unutma. Okuğundan uçlar dileyip etmeye. Мен башқұрт әдебиетін оқимын, язырға инша нидер язырға тырышам. Аманат журналын аударам. Мен Елғабаева Гүлсім Уралқыды, Белорет районы Шыгай ауылы урта түйін білім беру мәктәбендә 2005 елдан бирле башқұрт телем әдәбияты дәрестерін укытам. Шул дәүрдән алып, башқұрт телен дәрестерін балаларына кызыксыну, уларды өйрәтү максатында бәләкәйдән башлап мин уларга мәсәлән дәрестән тыш итеп яшь хәбәрселәр яки яшь журналист дигән түңәрәктәр алып бардым. Һәм әлбәттә бу хәзер һуңгы вакыттарда дәресләрне кыскарту шундый башлангас, безнең ул булды бенерочка яки дәрестән тыш эшмәкәрлек. Һәм шул максатта, ошо дәрестән тыш эшмәкәрлектә балалар менән мин әлбәттә газета, журналдарга язу, мәкаләләр һәм уларны корректлау, төрле темаларга иншалар, әдәби эштәр, күп эшләрне башкарып киләм. Һәм әлбәттә бу Аманат журналына минең рәхмәтем бик зур. Безнең балаларыбызның бик күп монда әллә күпме сыгыштары, эштәре, үрәттәре басылып килде. Һәм заманында 2 укучыбыз да яшь хәбәрсе дигән исемен алды. Иншалла тагын да тырышырбыз, балалардан ушу языштырырбыз дигән өметтә калам инде. Аманат журналын мин көтүп алам. Балаларым хәзер укып бетеп сыгып китһә, мин Аманат журналынан айрылганым юк. Минең исемем Айсар, фамилиям Ғибатов. Мин киләсәктә булам полиция хезмәткә инәм. Мин Ямагужина Зөһрә, мин киләсәктә космонавт булып эшләгем килә. Мин Зарипов Азат, мин киләсәктә хоккеист булып киләм. Мин Әсәлиева Илия, киләсәктә бизнесмен булып киләм. Мин Фәсудинова Диана, мин киләсәктә дизайнер булып киләм. Минем исемем Карина, мин Дурайгас укытучы булгым килә.